Иисусның birinchi apostollar сайлауы. Библиядан алынган тарих. Иисус бик күп чирле кешеләрне терелткәнгә күрә, аның җанына көн сайын халык җыелган. Шул чакта ул үзенә апостоллар сайлый башлаган. Бер вакыт Иисус тауга менеп, төне буе Аллага иман иткән. Ә иртә белән 12 апостолларын сайлаган. Кешеләргә хезмәт итәргә дип, аларга тиешле белем биргән. 12 апостол арасында балыкчы Питер, Андрей, ике бертуган Яков белән Иоанн, салым җыючы Матфей, Иисусны сатып бирүче Иуда һәм башкалар булган. Иисус аларга: "Мин кешеләрне шайтаннардан, чирләрдән арындырырга, үлгәннәрне терелтергә сезгә көч бирәм. Бу көчне бушлай бирдем. Шулай ук сез дә кешеләргә бушлай хезмәт итегез. Сезне күп патшалыгының якынлашуы турында яхшы хәбәрне сөйләр өчен икешәрләп юлга җибәрәм. Берәр шәһәргә, авылга килгәч, лаеклы кешене табып, аның өендә калыгыз. Игә яхшылык теләп керегез. Алар лаеклы булса, сез теләгән яхшылык анда калыр. Ә инде лаексыз булсалар, яхшылыгыгыз үзегезгә кире кайтыр. Сезнең сүзләрегезне тыннарга келәмәгән урыннан китеп барыгыз." Шуннан соң апостоллар юлга чыгып, халыкны тәүбәгә китерер өчен өйрәтеп җиргәннәр. Алар кешеләрдән жаман ардакларны куып чыгарганнар. Бик күп чирләрдән терелткәннәр. Ә кире кайткач, шатлана Иисуска: "Кешеләр өчен иман иткәндә, синең исемеңне әйткәч, безгә җиннәр дә буйсындылар." Ә Иисус аларга: "Мин дөнья барлыкка килгәнче үк, шайтанның җәшен кебек күктән җыгылып төшкәнен күреп, аны җиңәр өчен сезгә куәтле көч бирдем. Сез шайтаннарның сезгә буйсынуына түгел, ә исемнәрегез күктәге тормыш китабында язылуына шатланыгыз." Шулай итеп, Иисусның апостоллары ул өйрәткәнчә аның хезмәтен алып барганнар.